В рамках курса «Читаем на татарском» продолжаем знакомить вас с мировой классикой на татарском языке. Этот текст вместе с нами можете читать на сайте azatlyk.org/ayda. Бер зур шәһәрдә ике кечкенә хәерче бала яши иде. Алар туганнар түгел иде, әмма бер-берсен бер туганнар кебек ярата иде. Исемнәре Кай һәм Герда, алар бер-берсенә тәрәзәдән генә йөриләр иде. Кыш көне урамда кар очканда, әби аларга әкиятләр сөйли иде. Бу ак бал кортлары оча дия иде. Аларның патша бикәсе бармы дип сорый иде малай. Чын бал кортларының патша бикәсе барлыгын ул белә иде. Бар, кар бөртекләре аны әйләндереп алалар, шуңа ул күренми. Ул еш кына шәһәр буйлап очып йөри һәм тәрәзәләргә карый. Күрдек, диләр балалар һәм буларның чынбарлык икәненә ышаналар иде. Кар патша бикәсе монда керә аламы дип сорады кыз. Кереп кенә карасын, диде малай. Мин аны җылы мичкә утыртам, эри дә бетә. Кичен Кай йокларга ятар алдыннан урындыкка басты һәм тәрәзәдән карады. Урамда кар бөртекләре оча иде. Аларның берсе чәчәкле тартмага төште һәм үсә башлады. Тиздән ул хатынга әверелде. Аның өстендә меңләгән кар бөртекләреннән тегелгән ак челтәр барлыкка килде. Ул шулкадәр гүзәл, назлы, ап-ак боздан ясалган иде. Күзләре йолдыз кебек ялтырыйлар, әмма аларда җылылык та, юашлык та юк иде. Хатын малайны үзенә чакырды, малай курыкты, урындыктан төште һәм тиз генә урынына ятты. Икенче көнне бераз җылытты. Тиздән яз җитте, кояш балкыды, чәчәкләр атты, түбәләр астында карлыгачлар күренде. Кай һәм Герда рәсемле китап карап утыралар иде. Ай дип кинәт кычкырды малай. Минем йөрәгем чәнчеде һәм күземә нидер керде. Кыз аның күзенә карады, әмма анда берни юк иде. Чыккандыр, диде малай. Әмма чыкмаган иде шул. Аның йөрәгенә һәм күзенә көзге кыйпылчыгы эләккән иде. Бу көзгедә бар бүйек һәм яхшы нәрсәләр файдасыз һәм җирәнгеш булып күренәләр, усаллык тагын да көчлерәк күренә. Бишара Кай, хәзер аның йөрәге боз кисәгенә әйләнергә тиеш иде. Күзенең һәм йөрәгенең авыртуы бетте, әмма кыйпылчыклар әле дә чыкмады. Ник елыйсың син, Герда, дип сорады малай кыздан. Нинди кыяфәтсез син хәзер, нинди кәкре чәчәк, нинди гамьсез гүл чәчәкләр, дип кычкырды ул һәм ике чәчәкне өзде. Кай, нишлисең син, дип гаҗәпсенде кыз. Малай үзен бик начар тота башлады. Кыз аңа китап алып килсә, аларны укымады, бәбиләр өчен диде. Әбинең әкиятләрен тыңламады, гел бәхәсләште. Моннан тыш әбине үчекли башлады. Тиздән малай бөтен күршеләрне үчекләргә өйрәнде. Аларның кимчелекләреннән көлде. Уеннары да үзгәрде хәзер малайның. Лупа аркылы Гердага кар бөртекләрен күрсәтте ул. Алар чәчкәләргә охшаган иделәр. Бу чәчәкләр чын чәчәкләргә караганда матуррак, диде Кай. Бер көнне Гай малайлар белән мәйданда уйнады. Кинәт мәйданда зур ак чаналар пәйда булды. Аларда ак тунга төренгән бер кеше утыра иде. Кай шунда ук үз чаналарын шул зур чанага бәйләде, зур чана мәйданнан чыкты да күздән югалды. Кай бик курыкты, үзенең чаналарын ычкындырырга тырышты, әмма булдыра алмады. Чаналар аны алып киттеләр. Кайның кая киткәнен беркем дә белмәде. Аны уйлап күп күз яшьләре түгелде. Кайны үлгәндер дип уйладылар. Менә яз җитте, кояш чыкты. Кай үлде, башка кайтмас, диде Герда. Ышанмыйм, диде кояш нуры. Ул үлде һәм башка кайтмаячак, дип кабатлады кыз карлыгачларга. Ышанмыйбыз, дип җавап бирделәр кошлар. Соңыннан Герда үзе дә моңа ышанмый башлады. Яңа кызыл башмакларымны кием дә Кай турында елгадан сорап кайтыйм, дип уйлады кыз. Иртән ул әбисен үпте, кызын башмакларын киде дә ялгызы елгага китте. Син чыннан да минем дустымны үзеңә алдыңмы, дип сорады Герда. Мин сиңа кызыл башмакларымны бүләк итәм, ә син миңа аны кайтар. Кыз башмакларын суга салды, әмма елга аларны алырга теләмәде, кире яр буена чыгарды.
Кыз башмакларын кирәк кадәр ерак атмады дип уйлады. Шуңа ул көймәгә утырды. Көймә аны еракка алып барды. Герда бик курыкты, елады, кычкырды. Бәлки елга мине Кай янына алып барадыр дип уйлады Герда. Менә ул гүзәл шия бакчасына килде. Анда салам түбәле, кызыл һәм зәңгәр тәрәзәле йорт бар иде. Ишекләр янында 2 агач солдат тора иде. Кыз йорт янына якынрак килде. Аннан карт, таякка атланган бер хатын чыкты. «Ах, син бишара кыз», диде ул. «Ничек болай ерак йөздең син?» «Мондый сөйкемле кызым булуын күптәннән теләр идем мин», диде карчык. Үзе кызның чәчләрен тарады. Чәчен тараган саен Герда Кай турында онытты. Күп көннәр Герда карчыкның өендә яшәде. Аның гөлләр бакчасында уйнады ул. Әмма һәрвакыт кемдер җитми сыман тоелды. Бер көнне кыз җиргә ятып елады. Аның күз яшьләре төшкән урында гөл чәчәкләр үсте. Герда аларга карады да Кайны исенә төшерде. «Сез Кайның кайда икәнен беләсезме?» дип сорады ул гөл чәчәкләрдән. «Ул үлгәндер инде». «Ул үлмәде», дип җавап бирде чәчәкләр. Кыз Кай турында бүтән чәчәкләрдән сорап чыкты. Әмма берсе дә малайны күрмәгән. Герда башка көтмәскә булды. Күгәргән йозакны тиз ачты ул һәм карчыкның өеннән кача алды. Кыш җитте. Карда Герда янында бер карга сикереп йөри иде. Озак карап торды ул кызга һәм «Кар, сәлам», диде карга һәм кыздан нишләп йөргәнен сорады. Кыз аңа барысын да сөйләде. Карга уйланып башын чайкады. Бәлки, ничек, чынмы?» дип кычкырды кыз һәм карганы кочаклады. Тыныч бул, диде карга. «Бу Кай булгандыр дип уйлыйм. Әмма хәзер ул синең турында оныткандыр. Ул принцесса белән яши». Карга Герда бөтен күргәнен сөйләде. «Без синең белән йөргән патшалыкта принцесса яши. Шулкадәр акыллы, дөньядагы бөтен газеталарны укыды һәм анда язылган бөтен нәрсәне дә онытты. Менә шулкадәр акыллы. Менә бер көнне аның кияүгә чыгарга теләгәне турында игълан иттеләр. Икенче көнне газеталарда белдерү чыкты. Теләгән һәр яшь егеткә принцесса янына килергә рөхсәт ителде. Аларның берсен принцесса сайларга тиеш иде. Өченче көнне сарайга кыска буйлы, хәерче киенгән бер егет килде. «Кай бу, мин таптым аны», дип сөенде Герда. «Миңа сарайга керергә ярдәм ит». «Әйтүе җиңел», диде карга. «Эшләүе авыр. Мин кәләшем карга белән киңәшләшермен, ул ярдәм итәр». Кай, тавышымны ишеткәч, яныма йөгереп килер. Карга кызны үзе яшәгән сарайга алып керде. Монда ул берничә көн яшәде. Аны ашаттылар, матур киемнәр, тун киерттеләр, атлар бирделәр. Герда берничә көннән тагын Кайны эзләргә китте. Герда караңгы урманга керде. Кыз утырган карета шулкадәр ялтырый иде, ул юлбасарларны бик кызыктырды. «Алтын, дип кычкырды алар. «Нинди тозак кыз», диде бер карт юлбасар хатын. «Тәмледер бу», диде һәм пычак чыгарды. Әмма аның кызы әнисен колагыннан тешләде һәм Гердага ярдәм итте. «Без аның белән уйнаячакбыз», диде кечкенә юлбасар кыз. «Ул миңа үзенең бишмәтен, күлмәген бирәчәк». Кызлар икесе каретага утырдылар һәм юлбасарлар сарайына киттеләр. Сарай уртасында учак яна иде. Учакта куян һәм башка җәнлекләрнең итләре пешә иде. Йокларга яткач, юлбасар кыз Кай турында сөйләргә кушты. Герданың сөйләгәнен читлектәге күгәрченнәр ишетте. «Гөр, без Кайны күрдек. Ул кар патша бикәсе чанасында утыра иде. Кар патша бикәсе безнең оябызга үрде. Бездән башка барысы да үлделәр». «Ә кая китте соң кар патша бикәсе?» «Лапландиягәдер. Анда бит мәңгелек кар һәм боз. Төньяк буланнан сора». Икенче көнне кечкенә юлбасар кыз Герданы булан өстенә утыртты һәм яшерен генә Кай артыннан җибәрде. Булан караңгы бер өйдә туктады. Монда бер карчык яши иде. Ул кызга бер фин хатынның адресын язып бирде. Ул кеше кар патша бикәсе кайда яшәгәнен белә иде, диде карчык. Булан һәм Герда фин хатыны янына бардылар. Ул киштәдән төрелгән кәгазьләр алды һәм озак итеп укыды. Ул күрәзәче иде. Кай чыннан да кар патша бикәсендә, әмма ул бик канәгать. Сәбәбе аның йөрәгендә һәм күзләрендә булган көзге кыйпылчыклары. Аларны алырга кирәк. Ә син Герданы һәр кемнән дә көчлерәк дип әйтә аласыңмы? Булганнан да көчлерәкме? Ул инде булай да бик көчле. Аңа кешеләр һәм җәнлекләр хезмәт итә. Ул бит ялан аяк ярты дөньяны әйләнеп чыккан. Аның көче олы йөрәгендә. Син кызны кар патша бикәсе сараена илт һәм кызыл җиләкле куак янында калдыр.
Герданы сарайда куар патша бикәсенең солдатлары каршы алды. Алар гамсез кирпе, 100 башлы йылан, таза аюларга охшаган иделәр. Алар барысы да кардан ясалган иделәр. Әмма Герда курыкмыйча буранга каршы барды. Ә Кай ул вакытта Герда турында уйламый да иде. Сарайда бөтен нәрсә дә кардан ясалган, монда беркем дә көлми, беркем биеми, беркем йыламый. Салкын һәм буш. Иң зур карлы бүлмәдә каткан күл бар иде. Күл уртасында кар патша бикәсе утыра иде. Кай да монда иде. Ул салкыннан кара янган, әмма үзе моны сизми. Патша бикәнең убуы аны хиссез иткән. Балайның йөрәге боз кисәге сыман булган. Бираздан кар патша бикәсе сарайдан чыгып китте. Кай үзе генә иде. Ул бызга карый да уйлый, һаман уйлый иде. Әйтерсең, тере түгел иде ул. Шул көнне Герда Кай янына килде. Бер күрүдә таныды ул аны һәм муйнына сарылды. Кай, сөекле Кай, ниһаять мин сине таптым. Әмма малай элекке кебек хәрәкәтсез утыра бирде. Шул вакыт Герда елый башлады. Аның кайнар яшьләре малайның күкрәгенә тамды, йөрәгенә керде, боз кыйпылчыгын эретте. Кай Гердага карады һәм кинәт елмайды. Герда, сөекле Герда, кайда булдың син булай озак? Мин үзем кайда идем? Монда шундый салкын, шундый буш. Алар сарайдан киттеләр. Юлларында язгы чәчәкләр атты, ширәм яшелләнде. Моннан соң аларның күңелләрендә һәр вакыт җәй булды. Интересно, правда? Сейчас предлагаю вам проверить, насколько хорошо вы поняли текст, и повторим основную лексику. Небольшой тест по содержанию ключевым фразам у нас на сайте azatlyk.org/ada. Также подписывайтесь на наши соцсети. Мы есть ВКонтакте, в Телеграме и в Инстаграме. Скоро больше встретимся на следующей неделе. Сау булас!